Бүте дөнья һаулык һаклау оешмаһы мәгълүматлары буенча, Ер шарында антибиотикларга каршы туралган инфекциялар елдан-ел арта. 2050 елга быгаса давала булган сирдәрдән 10 миллион кешенең гомере өҙөләсәк дип исәпләй белгечләр. 21 буат тагуны һаналган афәт тап шул антибиотикларны күп кулланудан барлыкка килә. Сирдәр мутацияга бирелә һәм бер даруга ла бирешмәй башлай. Күптән түгел генә Америкала ошундай инфекциянан бер ханым дөнья куйды. Ул йоктырган сир үзе генә түгел, кешелә быга тиклем булган башка сырхауды ла көсәйтә икән. Бындай супербактериялар Кытайда киң таралган. Улар хатта мал итенән дә йыгыу ихтимал. Был вирустар шулай куркынысмы? Улардан безгә нисек һакланырга? Гөлназ Хайбуллина кызыксынды. Америкала 70 яшьлек катын хәүфле яңыштамдан һәлак булган. Асыклануынса, ул Һиндстанда уң аягын яракатлый. Яра уңалмаслык хәлгә итә. Бернинди дәвала һөҙөмтә бирмәй. Тикшеренүләр пациенттың билдәле препараттар еңә алмай торган супербактерия менән зарарлануын күрһәтә. Иң куркынысы, был хәүфле микроорганизм үзенең зарарын башка бактерияларга ла йоктыра ди галимдар. Бәләнең башы иһә кешелектең даруларны күпләп куллануында. Давалау ысулдарына микробтар да яйлап яраклаша бара. 1928 елда тәүге антибиотик уйлап сыгарган галим Александр Флеминг та бактерияларның был зарарлы үзенчәлеге булуын искәрткән була. Антибиотик килеп сыккандан һуң, әлбәттә, күп инфекцияларда кешелек еңеп сыкты инде. Әйтәйек, гонореяларды, сифилис дигән авыруларда даваларга мөмкинчелек бирде. Килә икенче антибиотиклар астылар. Ошо антибиотиклардан күпләп барлыкка килүе микробтар ягынан, бактериялар ягынан үзенчәлекле эволюция эшләде. Улар ошо антибиотикларга каршы тора ала башланалар. Антибиотиктар зарарлы бактериялар менән бергә файдалыларын да үлтерә. Иммун системаһы көсөн түбәнәйтә, ашкадан эшмәкәрлегенә кире тәэсир итә. Иң куркынысы, бар антибиотиктарга ла каршы тора алучы супербактерия барлыкка килтерә. Америкала теркәлгән вирусты ла 26 антибиотик еңә алмай. Бүген баш авыртһа, температура күтәрелһә, тап ошо төр дарулар кулланыла. Ябай гына грипп билдәләрендә вируска каршы препараттар менән түгел, нәкъ антибиотик менән батырга тырышалар. Иң хәүфлеһе, балаларда ла ошо ук ысул менән дәвалайдар. Яшь организм антибиотиктарга тиз өйрәнә, шуга ла артабан антибиотиктар балаларның организмына ярдәм итмәй. Табиблар менән кәңәшләшер кирәк, ниндәй антибиотиктар эсергә, ниндәй дозировка, чөнки һәр балага үзенең дозировкасы бар һәм уның же формалары бар. Антибиотиктарга каршы тора алган гендар Америкала гына түгел, Кытай, Малайзия һәм Лаоста ла табылган. Әгәр был хәүфле бактериялар тиз таралып, географияһын киңәйтһә, ябай авырулар да үлемесле тамамлануы ихтимал. Зарарлы микроб гены дәвахана пациентларында еш табыла. Ниндәй генә медицина учреждениеһы булмаһын, санитар талаптар түгел үтәлмәй икән, унда яңы штаммдар барлыкка килүе көн кеүек асык. Госпитальный штамм – это такой штамм, который выделен, конечно, от больного. Госпиталь штаммдары авыру кешеләрдән бүленә. Антибиотиктарга каршы туралган был супербактерияларда дезинфекция ультразәңгәр нурлар менән дә юк итеп булмай. Улардан котылу юк. Йогышлы сирдәр күп. Шуңа кулларны юып йөрергә кирәк. Бүген бала табу йортларында ла әсә менән сабыйды 4нче көнгә үк кайтарга тырышалар бит. Дару препараттарына каршы торучы ген Кытай фермаларында тарала башлаган дигән фараз да бар. Бұл супербактерияларда кеше организмына еңел генә эләгүе ихтимал. Башкортстан хуҗалыкларында ла антибиотиктар мал азыгы итеп киң кулланыла. Шулай да ветеринардар төбәктә булдырылган һугым цехтары ит сифатын контрольдә тоту мөмкинлеге бирә дип тынысландыра. Все-таки интенсификация баргач, крупный комплекслар хәзер килеп чыгалар. Все-таки анда мал күп йылгач, анда все-таки стресс факторлар килеп чыга, все-таки скученное содержание дип әйтәбез. Ул вакытта без никак не можем андый зарарлы ширләрдән шиткә китәргә. Шуңа күрә шул вакытта гомумән без антибиотиклар кулланабыз. Белгечләр билдәләвенчә, һуңгы вакытта яман шеш кебек сирдең азуы ла тап дөрес тукланмауга бәйле. Беләбез бит инде бик зур импортерлар булып торалар итнең Китай һәм Америка. 80% диярлек алар монда Россиягә поставлять итәләр. Әлбәттә, анда бесконтрольно чыгып китә, менә койсывакны суелган улмауны кем аны тикшерә? Менә бу яклап инде безнең үзебезнең республикабызда үстерелгән маллар, алар безне уже шушы койгылардан коткарырга мөмкинчелеге бар инде.
Киләсәктә бактериофактар йогышлы авыруларҙы дауалау һәм иҫкәртеүҙә хәүефле сара булараҡ киң ҡулланыла башлауы ла мөмкин. 20 быуат башында организмда тик зарарлы вирустарҙы ғына юҡ итеүсе был препаратҡа ихтыяж юғары була. Әммә антибиотиктар барлыҡҡа килгәс, факторға иғтибар кәмей. Шуныһы ҡыуаныслы, 90-ны йылдарҙан башлап Өфөләге иммунопрепарат предприятиеһында мутация үткәргән гендар менән көрәш алып барыу буйынса тикшеренеү эштәре башлана. Фараз буйынса был йүнәлеш фармакологияла киләсәктә иң перспектив саналасаҡ. Мы постоянно выделяем новые фаги. Без препараттарҙы даими рәүештә яңыртабыҙ. Уйлап ҡарағыҙ, 5000-гә яҡын штамм бар. Бактериофакторҙың уларға ҡарата тәьҫир көсө 90%-тан ашыу. Был ысул менән дауалау курсы үтеү иммунитетты күтәрә. Ә антибиотиктар ағыулы микробтар. Улар зарарлы бактерияларҙы ғына түгел, башҡа файҙалы микроорганизмдарҙы ла юҡ итә. Аллергик реакциялар барлыҡҡа килтерә. Киләсәктә Рәсәй дарыуханаларында антибиотиктарҙы табип ҡушыуынан тыш һатыу бөтөнләй тыйылыуы ихтимал. Әлегә илдең һаулыҡ һаҡлау министрлығы был талапты ғәмәлгә индереү тураһында эш алып бара. Гөлназ Хайбуллина, Азат Ишбулатов, Рөстәм Сәйфуллин, Виктор Миренков, Аҙна яңылыҡтары.